Следующий блок поздравлений мы с великим удовольствием шлем в город Ульяновск. В прекрасной семье Ахметовых месяц май в целом праздничный, ведь все трое членов семьи в этом месяце отмечают дни рождения. Сегодня, 23 мая, свой 30-летний юбилей отмечает наша сноха Регина Фанисовна Ахметова. Ну а вчера, 22 мая, свой день рождения отметил наш любимый сын Рамиль Камилевич. А уже 27 мая 4 годика исполнится нашей любимой внучке Аминочке, пишут нам любящие вас родители Камиль Гильманович и Халида Анваровна. Они очень хотят собрать все теплые слова в мире и, превратив их в один красивый букет пожеланий, передать через нашу передачу, что мы и сделаем с удовольствием. На родном языке они пишут для вас следующие строки. Кызыбыз сыман бик кадірлі болған Региночкабыз. Гаиләбезгә килеп кергәнеңә инде җитәрлек вакыт үтеп китте. Син үз балабыз сыман якын һәм кадерле кешебезгә әверелдең. Шул көннән алып бары әти, әни дип кенә хөрмәт белән безгә эндәшәсең. Авыр сүз дә, күз дә безнең якка сирпеткәнең юк. Анысы өчен зур рәхмәт сине тәрбияләгән әти-әниеңә, кода-кодагыебызга. Аларның көч куеп эшләгән эшләре бушка үтмәгән. Инсафлы, акыллы, уңган балалары үскән. Аллага шөкер, улыбыз да, син дә бу тормышта үз урыныгызны таба алган шәхесләр. Шатландырып якты дөньяга аваз салган татлы оныгыбыз да әкренләп үсеп килә. Инде 4 яшенә җитә. Сезнең күчермәгез булып ул да тәүфыйклы килеш үсә. Регинабыз, 30 яшь, ул бик матур чор. Ихластан сине котлап, юбилееңдә иң изге теләкләрне генә җиткерәсебез килә. Рамилебез белән бер-берегезне яратып, аңлашып, булган авырлыкларыгызны җиңеп килеп алда да матур яшәсәгез иде. Без һәрвакыт еракларда яшәсәк тә, сезне гел сагынып, яратып, горурланып яшибез. Һәммәгезнең дә туган көннәре котлы булсын. Бар хыял максатларыгыз чынга ашып, теләкләрегез, ниятләрегез ирешегез. Һәр вакыт белегез, без сезнең таянышларыгыз да, ышанычларыгыз да булып яшәргә тырышырбыз. Регинага 30 тулды. Нинди матур бу бәйрәм. Барыбызны бергә котлап, җыйдык тулы бер бәйләм. Рамилебез кичә генә туган көн каршылады. Бала чаклар күптән инде тәгәрәп артта калды. Сезнең үткән юлыгызны Аминагыз кабатлый. Әкрен генә бу тормышта инде 4 ел ул атлый. Сезгә карап сокланабыз, шатланабыз балалар. Әти-әни һәр вакытта бәхет теләп калалар. Авырлыклар вакытлыча, бергә булсак җиңәрбез. Кирәк чакта киңәшен дә, ярдәмен дә бирербез. Дуга кылып саулык сорап туган көн белән котлыйм. Бар бала оныгыма да олы шатлыклар юллыйм. Хөрмәтле Ахметовлар гаиләсе, әти-әниегез юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Dileklerinin üzgülerini salıp güngel türüne Kildik bügen kadirli biz senin tugan kenine Sen biti bizge birgine Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü Ömürün bulsun bəxitli, bəxitlerin ömürlü Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü Ömürün bulsun bəxitli, bəxitlerin ömürlü Çanda nurlu yüzlerin yüreğinde iyilik Aman şulay yaşi bilip yaşasıyıp siyinip Bəxitine siyinip Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü Ömürün bulsun bəxitli, bəxitlerin ömürlü Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü Ömürün bulsun bəxitli, bəxitlerin ömürlü Görmesin üzün ey maturdasın Biz nesinden seni bizden Xudayım
ayırmasın, salkınlar kagılmasın. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü, ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü. Bilsen idi iziliple yaratabız yüzünü, ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü. Ömürün bulsun bəxtli, bəxtlerin ömürlü, bəxtlerin ömürlü. Ey bu ömür sular kibik ağa iken, mangaylarga tiren izler sala iken. Qarasana biz biteri baba iken, küngелгине hamanda yaş qala iken. Qarasana biz biteri baba iken, küngелгине hamanda yaş qala iken. Bari singit minim sular havam iken, tiksingine yüreğime dava iken. Sen bulğanğa biz bəxtli bilsen iken, igelikler ömür sinden yava iken. Sen bulğanğa biz bəxtli bilsen iken, igelikler ömür sinden yava iken. İngizge dileklerim balam sina, birer idim var dünyanın gülün sina. Selamet bul, bəxtli bul, ömürlü bul. Tuğanların, dostlarına qadirli bul. Selamet bul, bəxtli bul, ömürlü bul. Etiyeni tuğanlarga hürmetli bul. Etiyeni tuğanlarga qadirli bul, qadirli bul. Следующие слова поздравления в город Ульяновск мы шлем из Красносельска Новоспасского района. Искренние пожелания и теплые поздравления в честь торжеств вашей жизни шлет вам сестра Наиля Камильевна с детьми Альбиной и Ильдаром. Каждый год цветущий май месяц несет для нашей семьи особую радость. Вся семья моего любимого брата теплая, как май. Главным цветком в ней является наша Региночка, которой сегодня исполняется 30 лет. Она вот уже который год хранит семейный очаг, любит, бережно холит и лелеет моего брата, который тоже отвечает взаимностью. Наше солнышко, наша принцесса Аминочка 27-го тоже встретит свой праздник. И не заметили, как она быстро подросла. Вот уже и ей будет 4 года. Я со своими детьми искренне радуюсь за вас, горжусь вами. Вы всего добиваетесь своим трудом и упорством. Пусть в вашей семье всегда царит мир и понимание. Любите друг друга и дарите счастливые моменты детства вашей дочки. Кадірлі энем, сіңілім сыман яқын болған келінім һәм яраткан племянницам Аминочкам. Баршағызны да бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык юллыйбыз.
Мөмкинлегегез чыккан сайын ярдәм иткәнегез өчен, минем барлыгымны онытмый яшәгәнегез өчен рәхмәт сезгә. Алда да сезгә гел уңышлар гына юлдаш булсын. Бала кайгысы күрергә язмасын берүк. Бу бер көнлек дөньяда ешрак күрешеп, аралашып яшәргә язсын. Бер генә көн аралыгы энем хатынын тапты. Регинаны үлеп бит ул йөрәктән яратты. Балалары да май айы кояшына төренеп, килде бу якты дөньяга елмаеп һәм сөенеп. Өчесе дә бер айда ук каршылый туган көннәр. Я бер Аллам, гомер буе яссынла тыныч көннәр. Бер кайчан бер кайгы хәсрәт, бәлалар очрамасын. Булган барбыр шу сагышлар тәгәрәп артта калсын. Сөеп һәм сөелеп кенә тату гына яшәгез. Сез бит әле бик тә яшьләр, яшеннәрдә яшнәгез. Регинабыз, 30 яшь ул яшьлекнең дәртле чагы. Яссын каршыларга бик күп юбилей алда тагы. Хөрмәтле Ахметовлар гаиләсе, апагыз Наилә балалары белән юллаган бар теләкләрне дә сезгә чәчми түкми җиткердек. Алар сайлаган музыкаль бүләкне дә тыңларга чакырабыз. Кабул итеп алыгыз. Йылдызлыкта үз йылдызын кабынган, фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң күкрәк сөтен биргәне, әткәң икенче фәрештәң син дип утка кергәне. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны минутларын телләре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны минутларын телләре бәлләр генә. Кыйынган инеш суы чайкаладыр диңгездә. Бәхетле бул, рәхәт яшә, бик кадерле син безгә. Котлы булсын туган көнең, бүләкләргә бай булсын. Теләкләрнең барысы да йөрәгеңә май булсын. Көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны минутларын телләре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны минутларын телләре бәлләр генә. Йылдызлыкта үз йылдызын кабынган, фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң күкрәк сөтен биргәне, әткәң икенче фәрештәң син дип утка кергәне.